إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد Hörmətli cemaat, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm özünün bir hədislərində şuşunday bir əybir eytə. Kişi Adəm balası şuşu dünyadan kitkəş, Adəm balasının izgi ғəməlləri dəftəri yabıla. Yəni Adəm balasının izgi ғəməlləri tuqtala. İlla məgər iş nərsə. Ул da birincisi ғилім. Кеше ғилім таратса, шушы ғилімлән кешеләр файдаланса, шушы кешегә әҗир савабы барып тарашак икән. Икенчесе дә ул да бала. Изге бала әтисенә дұға кыла торган баланың әҗир саваплары, аның дұгалары шушы кешегә барып ирешеп торачак икән. Ишенчесе дә ул садақатун җария. Шушындай садака, шушы садакадан кешеләр файда ала торган садака. Менә шушы эш әйбернең әҗир савабы кеше үлгәннән соң да аңар барып торачак. Әлбәттә бу хадисны җәмәгать без сезнең белән ишеттек. Ишеткәнебез бар. Шулай бит. Ләкин бүген мин шушы хадискә икенче яктан карарга сезгә тәкъдим итәм. Менә карагыз. Беренче бер яктан карасак, ул җиңел. Кеше вафат булып китә, шушы дөньядан китә, аңар әҗерләре килеп тора. Шулай бит. Бәлки кешенең гомере 70 яшь булгандыр. Ашушы бирә торган гыйлеме, я да бирә торган садакасының әҗере әле күп еллар әле килеп торачак кешегә. Шулай бит. Менә без беләбез, хәзер галимнәр бар. 100, 200, 300 ел элек вафат булган галимнәрнең китапларын әле дә укып файда алалар. Ләкин икенче яктан карасак, хакыйкатьтә җәмәгать һәрбер нәтиҗәнең сәбәбе, һәрбер нәтиҗәгә нинди булса да нәтиҗәгә ирешәсебез килсә, аның өчен нәрсә кирәк? Эшләргә. Карагыз җәмәгать, шушы эш әйбернең җиңел булуын безгә күренә. Ләкин чынлыкта карасак, гыйлем таратыр өчен нәрсә кирәк? Ул гыйлемне баштан таләп итәргә кирәк. Гыйлемне укырга кирәк. Гыйлемне аңларга кирәк. Галимнәр еллар, 10-лар, 20-шәр, 30-лар, 30 еллар гыйлем таләп иткәннәр. Аннан соң тагын 30 ел шушы гыйлемне таратканнар. Изге бала бездән соң калыр өчен нәрсә кирәк? Ул изге баланы тәрбияләргә кирәк. Шушы бала бездән соң безгә дога кылучы калсын өчен шушы баланы тәрбияләргә кирәк. Тәрбияләү җәмәгать ул җиңел нәрсәләрдән түгел. Менә баланы тәрбияләргә шушы бала үзе белән калганда, син күргәндә түгел, укытучы янында түгел, менә үзе белән калганда, Аллаһ субханаһу ва тааляның күрүен белә торган баланы тәрбияләргә, җәмәгать әле русча әйтмешле, надо постараться. Ишенче нәрсә ул да садакатул җария. Шушы садака безгә үлгәннән соң да килә торган аның файдасы, кешеләргә файдасын бирә торган садаканың безгә килә торган әҗере өчен нәрсә кирәк?
Мал җыярга кирәк. Шулай бит? Садака нәрсә ул? Менә кеше үзенең авылында юл төзисе килә. Шушы авылдашлары яфаланып йөри торган юллардан йөрмәсеннәр дип, әйбәт юллардан йөрсеннәр дип, үзенең урамында юл ясыйсы килә. Бәлки шушы юл 100 ел әле кешеләргә файда биреп торыр. Ләкин шушы юлны эшләр өчен иң беренчедән акча табырга кирәк. Аңарда эшләргә кирәк. Икенчедән ансы тагын да авыррак. Ул шушы акчаны чыгарып, Аллаһ ризалыгында бирергә кирәк. Аны табу җиңел түгел. Ләкин аны чыгарып Аллаһ Субханаһу ва Тааляның юлында риясыз, кешегә күрсәтмичә, кешегә белдермичә бирергә шушы садаканы ул тагын да авыррак. Әйтәсем килә, җәмәгать, нәрсә генә теләмәсәк, нинди нәтиҗә генә теләмәсәк, безгә нәрсә кирәк? Эшләргә кирәк. Ләкин адәм баласы шушы кагыйдәне аңлый. Үзенең дөньяви тормышында. Менә телисең икән иләнергә, акча табырга кирәк, эш табырга кирәк. Телисең икән үй салырга, акча табырга кирәк. Телисең икән нәрсә генә теләмәсәң, сәбәбен кылырга кирәк. Шулай бит? Тырышырга кирәк. Аның белән аны һәр кеше аңлый. Ләкин дингә килгәндә бездә шушы кагыйдәдә бөтенләй аңлап бетермибез. Менә безнең динебез безгә файда бирсен өчен, шушы диннең фазиләтләрен күрер өчен безгә шушы диндә тырышырга кирәк. Ә без нишлибез? Без көтәбез. Без көтәбез кашан шушы диндә, шушы дин мине үзгәртер. Кашан берәр нинди хәзрәт килеп, я да берәр нинди мулла килеп миңа насихат кылыр. Я да берәр нинди кеше килеп мине кулдан алып чыгарыр. Без көтәбез. Шушы кагыйдәне без үзебезнең динебездә куллана алмыйбыз. Без ишетәбез, исламның, шушы диннең күп матур яклары бар. Шушы диннең күп фазиләтләре бар. Ләкин шушы фазиләтләребезне тормышыбызда нигәдер күрмибез. Шулай бит? Нигә күрмибез? Чөнки көтәбез, җәмәгать. Көтәргә кирәкми. Без көтсәк, бәлки булыр безнең тормышыбызда Аллаһ Тааляның ризалыгы белән, Аллаһ Тааляның рәхмәте белән кеше безгә ярдәм итеп безне шушы хәлләребездән чыгара торган. Ә бәлки булмас. Менә иң куркынычлы булмаса, җәмәгать. Иң куркынычлы шушы хәлдә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның хузурына барырга. Көтеп калып. Шушы кагыйдәне үзебезнең динебездә кулланмыйча, җәмәгать, без бер нәрсәдә үзгәртә алмаспыз. Безнең хәлебез үзгәрмәс, безнең тормышыбыз үзгәрмәс, безнең хатыннарыбыз, безнең балаларыбыз, безнең күршеләребез, безнең туганнарыбыз бер нәрсә үзгәрмәячәк. Менә була торган хәлдә бөтен нәрсә шулай китәчәк. Бүген, хәзер ук мин шушы кагыйдәне үземнең тормышымда кулланмасам, җәмәгать, бер нинди дә үзгәрешне көтәргә тиеш түгелмен мин. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил азим. ونفعني وإياكم لما سمعنا من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. Был такой сподвижник пророка, саллаллаху алейхи вассалям, сахаби. Звали его Муад ибн Джабаль. Извиняюсь, его звали Саад ибн Муад. Те, кто знают его историю, понимают, о чем я буду говорить. А те, кто не знают его историю, я предлагаю вам, вернувшись домой, открыть и почитать, кто такой Саад ибн Муад, радийаллаху анху. Что он сделал для ислама и кем он был перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Но хочется сказать один момент из его судьбы. Когда этот человек умирал,
Аллах Субхану ва Тааля сообщил, что его трон сотрясся из-за смерти одного человека. Трон Аллаха Субхану ва Тааля сотрясся. «Ихтазза аршу рахмани лимаутих», как приходит в хадисе. Из-за смерти одного человека трон Аллаха Субхану ва Тааля сотрясся. А этот человек принял ислам и прожил в исламе всего 6 лет. Всего каких-то 6 лет он сделал для ислама столько, что даже в честь его смерти трон Аллаха Субхану ва Тааля сотрясся. Здесь мы должны себя спросить, джамаат, что сделал этот человек? Что сделал этот человек и что делаю я? Что делаю я в этой жизни и что делаю я для своей религии? И что будет, когда я предстану перед Аллахом Субхану ва Тааля? На этот вопрос, джамаат, мы можем долго отвечать. Но если мы не поймем, что чем больше мы будем откладывать ответ на этот вопрос, тем больше вероятности, что мы никогда на него не ответим. Изменения в жизни человека начинаются здесь и сейчас. Или никогда. Дай Аллах Субхану ва Тааля нам прожить такую жизнь, в конце которой нам будет не стыдно перед Аллахом Субхану ва Тааля. Дай Аллах Субхану ва Тааля нам заполнить нашу жизнь смыслом. Тем смыслом, который заложен в исламе. Тем смыслом, который поняли сахабы. Тем смыслом, которым жили сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям.